Хайырлы ирте. Татарстан дәүләтле радиокомпаниясе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Студияда Гөлназ Ибраһимова. Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Пекинда узган кышкы олимпиадада призлы урын алучылар һәм паралимпиячеләр белән очрашты. Президент олимпиадада нейтраль статуста катнашу һәм дөнья җәмәгатьчелегенең басымына карамастан спортчыларның югары осталык күрсәтүләрен җиңүгә зур омтылыш булуын билгеләп үтте. Бу уңышлар спорт федерацияләре, тренерлар, спорт клублары һәм учреждениеләрнең хезмәте нәтиҗәсе булуын әйтте. Рөстәм Миңнеханов киләчәктә дә спорт резервын әзерләүдә уңайлы шартлар тудырылачагына ышандырды. Хәзер Татарстанда 11 меңнән артык спорт объекты исәпләнә. Күпчелеге дөнья стандартларына туры килә. Республиканың спорт инфраструктурасы ел сайын 50дән артык бөтен Россия һәм халыкара спорт ярышларын үткәрү мөмкинлеген бирә. Президент паралимпиячеләр Рушан Миңнегулов белән Марта Зәйнуллинага теләктәшлек белдерде. Кайбер спортчылар һәм тренерларга республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Мы гордимся спортсменами и тренерами, которые прославляют Татарстан. Уверен, впереди вас ждет еще немало громких побед. Вы и в дальнейшем будете дарить нам незабываемые эмоции, создавать яркую историю спортивных достижений республики и страны. Татарстанда шикәр, он һәм башка төп азык-төлек продуктларының резерв фонды булдырыла. Республика хакимияте моны ясалма ажиотаж фонында товарлар кытлыгын булдырмас өчен эшли. Югыйсә ажиотаж ясарлык җирлектә юк. Районнарда азык-төлек кытлыгы турында бөтенләй белмиләр дә. Бу хакта, мәсәлән, Алексеевский районы халкы хәбәрчеләребезгә үзләре сөйләде. Зур шәһәрләрдә халык азык-төлек запасы алырга ашыга, ә авыл кибетләрендә барда элеккечә чиратта юк, кибет киштәләре дә тулы. Шикәр кымыбызда бар, туз да, бәяләр дә кулай, әлегә артмаган барысы да бар. Кибет киштәләре ризык белән тулган, шунысы да сөенечле, күбесе үзләрендә җитештерелгән. Районда яшәүчеләр җирле кооператив кибетләр шелтәреннән дә файдалана. Уңайлы һәм тәмле, чөнки барысында диярлек авылдашлары үз куллары белән ясый. Әйтик, пилмәнне, шулай ук казылык һәм башка ит ризыклары да бик тәмле итеп әзерләнә. Озак яткан ризык юк, барысына да ошый, шуңа рәхәтләнеп эшлибез. Илдәге вәзгыятькә бәйле рәвештә ипи пешерүчеләрне бераз билгесезлек борчый, чөнки бәяләр тотрыксыз, ихтыяҗ зур, өстәвенә 80% социаль ипи. Бу безне бик борчый, чөнки безнең җитештерү социаль икмәкләр чыгаруга юнәлдерелгән. Бәяләр шул килеш димәк. Җитештерү рентабельле түгел. Икмәк пешерүчеләрнең шикләнүләре юкка түгел, икмәк күмәч җитештерүчеләр дәүләт ярдәменә мохтаҗ. Икмәк пешерү предприятиеләрен злексез җитештерүне тәэмин итү өчен Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич тарафыннан ын запасларының резерв фонды булу карары кабул ителде. Шулай ук Президент икмәкнең социаль әһәмияткә ия категорияләренә бәяләр үсешен булдырмас өчен җитештерүчеләргә финанс ярдәме күрсәтү буенча эш дәвам итәчәк дип ышандырды. Инде менә бу 2022 елга 250 миллионнан артык сум бюджеттан каралган. Ясалма балландыргычлар урынына шикәр, шуңа да лимонадлары тәмле һәм натураль. На сегодняшний день с мукой проблем у нас особо нет. Он һәм кара бодай буенча без аерым проблемалар күрмибез, әмма шикәр буенча шик бар. Әмма Татарстан җитәкчелеге тарафыннан чаралар күрелә. Проблемалар булмас дип өметләнәбез. Татарстанда төп азык-төлек продуктлары бар. Шул исәптән он һәм шикәрнең резерв фонды да булдырылды. Бүгенге көндә республиканың шикәр заводларында 11 мең тонна шикәр бар. Сүз уңаеннан 19 мартта авыл эшчәннәре тарафыннан традицион ярминкәләрдә яңа уңыш тәкъдим ителә. Бик тә вакытлы, димәк азык-төлеккә бәяләр артмый. Мөршидә Җиһан, Вадим Струминский, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан җитәкчелеге азык-төлек продуктларының башка төрле товарларның сатуда булуын, бәяләрен контрольдә тота. Шуңа күрә борчылырга кирәкми. Бу хакта Кремльдә узган брифингта Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова белдерде. Бер нәрсәгә дә кытлык булмый. Республикада яңа уңышны җыеп алганга кадәр азык-төлек продуктлары җитә. Азык-төлек булмаган товарлар да җитәрлек күләмдә. Республика җитәкчелеге складларда, кибетләрдә запаслар булсын өчен барлык чараларны күрә. Традиция буенча 19 мартта авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Президент көн сайын азык-төлек базарындагы вазгыять турында мәгълүмат ала. Аның кушу буенча бәяләр мониторингы хәзер атна сайын алып барыла. Элек ул анализны айга бер тапкыр гына ясадылар. Ике комиссия төзелде белгәнчә. Беренчесе ул азык-төлек товарлар буенча, икенчесе азык-төлек булмаган товарлар буенча. Кайбер продуктларга
Бүгенге көндә ихтыяҗ күзәтелә, аерым алганда бу инде шикәр һәм он. Президент бу хакта йөкләмә бирде, ул кибетләрдә бу продуктларны җитәрлек күләмдә оештырырга кушты. Бүгенге көндә республиканың шикәр заводларында 11 мең тонна шикәр бар. Икмәк пешерү предприятиеләрен злексез җитештерүне тәэмин итү өчен Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич тарафыннан он запасларының резерв фонды булу карары кабул ителде. Республикада иктисадның тотрыклы үсешен тәэмин итү буенча оператив штаб эшли. Аның бурычлары һәм планнары турында Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары, иктисад министры Мидхәт Шаһиәхмәтов сөйләде. Biz президент каравы буенча эшли башладык. Аны безнең премьер-министр инде җитәкли план без төзедек. Шул план буенча бөтен эшне апарабыз. Бөтен килеп чыккан сорауларны оперативно сишәбез, булышабыз, итәбез, менә шундый эшләр апарабыз инде. Даруханәләрдә сатуларның 2 тапкыр артуы теркәлә. Татарстанлылар медикаментлар җитәрме дип борчыла. Табиблар тынычландырырга ашыга. Дарулар үзебезнеке дә җитәрлек, чит илләрнеке дә юл ачык. Безнең илебезгә каршы кертелгән санкцияләр дару препаратларына кагылмады дип белдерә дару җитештерүчеләр. Бу хакта махсус репортажны дүшәмбе көнне 14 мартта күрсәтәбез. Казанда Ринат Гайсинны соңгы юлга озаттылар. Ул Донбасс халкын саклау буенча махсус операция вакытында батырларча һәлак булды. Казанда Россиянең каһарман офицеры белән хушлаштылар. Подполковник Ринат Гайсин Донбасста махсус операция вакытында һәлак булган. Ул илебезнең үз халкының киләчәген яклап бурычын батырларча үтәде. Хөрмәтле кешенең, офицерның гомере зелде. Ул улы жанлы, намуслы, фидакарлык үрнәге иде. Андыйларны табарга кирәк. Киң күңелле, һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер кеше. Хезмәттәшләре өчен ул мәңгегә ватанга фидакар хезмәт итү үрнәге, чын остаз, иптәш булып калды. Ринат Гайсин Казан танк училищесын, Санкт-Петербург хәрби академиясын тәмамлаган, Дөнья Кавказда хезмәт иткән. 20 елдан артык ил мәнфәгатьләрен фидакарлашып яклаган. Соңгы елларда Татарстанның хәрби частьләренең берсендә хезмәт итә. Вечная ему память, вечная слава. Аңа мәңгелек дан, арабыздан иң яхшылары китә, үз җилкәсе белән башкаларны саклап алга барды. Офицерны Курган зиратында, Бөек Ватан сугышы һәм хәрби хәрәкәтләр ветераннары аллеясында хәрби дан кануннарына туры китереп җирләделәр. Ринат Гайсин мужество, батырлык орденына тәкъдим ителде. Хәзер Татарстандагы дини вазгыять белән таныштыру өчен сезне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Шушы көннәрдә югары ислам мөхтәсибәтенең Салихҗан мәчетендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап балалар өчен дини чаралар үтте. Вәгазь, насихат белән бергә Коръән уку бәйгесе дә узды. 30 мартта Чаллы шәһәрендә дә мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балалар өчен республика күләм ачык Коръән уку бәйгесе үткәрелә. Аны Татарстан мөселманнары диния нәзарәте, Чаллы мөхтәсибәте, Ислам нуры дини эшмәкәрлек үзәге һәм Ак мәчет мәдрәсәсе оештыра. Шулай ук Чаллыда татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча берләштерелгән Россия күләм турниры уздыру традициясе дәвам итә. Татарстан мөфтияте, Чаллы шәһәре башкарма комитеты, Россиянең һәм Татарстанның көрәш федерацияләре һәм Чаллы мөхтәсибәте тарафыннан 13-нче тапкыр оештырыла. Көрәштә җиңгән командага Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгы кубогы, ә үз авырлык категориясендә батыр калучыга жирәбә уйнату нигезендә хаҗга юллама тапшырыла. Быел Мөхәммәдия мәдрәсәсенә нигез салынганга 140 ел. Бик күп мәшһүр дин әһелләре, белгечләр укытып чыгарган данлыклы мәдрәсә 1882 елда Галимҗан Баруди тарафыннан оештырыла. Ә бүген мәдрәсә ни хәлдә? Безнең махсус репортаж. Мөхәммәдия мәдрәсәсе бай тарихлы мәдрәсәләрнең берсе. Мәдрәсәгә нигез салучы Галимҗан Баруди тууына 165 ел тулды. Аның эшен озак еллар дәвамында үтәп, бүгенгечә зур тарихлы данлыклы мәдрәсә булуда күп көч куйган барлык кешеләр Аллаһының ярдәмчеләре булып санала. Инде шәкерт ул мәдрәсәдә ятучы, ягъни нидә булса, бер ябыкта яткан укучы шикеллегенә күз алдында тотыла. Ләкин инде аңларга кирәк, ул хәзерге заман укучылары, шәкертләре, алар хәзерге
мөхиткә яраклашкан һәм дә инде бер яктан да артка калмаган, ягъни бер бөтен яктан камил укучылар дип әйтәсем килә. Мәдрәсә яки шәкерт сүзен ишетүгә бүлмә эчендә китап тотып утырган кыз яки егет күз алдына килә. Ләкин ул алай түгел. Бүгенге көндә мәдрәсә шәкертләре укудан тыш башка уку йортларында белем алып, төрле спорт, белем чараларында катнашалар. Мәдрәсәдә безнең укучылар мәдрәсә белеме белән генә тукталып калмыйлар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, укучыларыбыз үзләрен төрле өлкәдә күрсәтәләр. Тик мәсәлән шул ук вакытта алар бер үк вакытта кичке яки читтән торып уку бүлегендә нинди дә булса дөньяви белгечлек буенча да белем алалар. Бишектән Алла ләхеткә кадәр белем алырга насыйп әйләсен барчабызга да. Дөнья яктыра көн белән, әдәм яктыра белем белән. Гомер буе файдалы белем алырга омтылып яшәгез дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар тапшыруын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.